Попробуйте вот этот текст потом выговорить, ладно? Кем белә? Ничего. Ана кыскарга кирәк, диләргә. Ну, прическаны да карамадым нишләткән шул. Нормально, нормально. Нет, нормально. Нормально говорю. Конечно. Кыш. Кыш ул могҗизалар вакыты. Уңышны кулыңнан ычкындырма. О, не. Бигрәк күп моңа сөйләү уже. А, күзе күрми бит. Кыш ул могҗизалар вакыты. Уңышны кулыңнан ычкындырма. ТМТВда кыш. Пишем. Кыш ул могҗизалар вакыты. Кыш ул могҗизалар вакыты. Уңышны кулыңнан ычкындырма. ТМТВда кыш. Дальше. Сейчас. Яз үзе белән килми дигән сүзне алып килә. Укыйсы килми, эшлисе килми, ТМТВ каналын гына карыйсы килә. Кара. Укыйсы килми, эшлисе килми. Килми, эшлисе. ТМТВ Пишем, пишем. Яз үзе белән килми дигән сүзне алып килә. Укыйсы килми, эшлисе килми, ТМТВ каналын гына карыйсы килә. Есть, хорошо. Следующий. Бу вакыт эчендә сез барын да өлгерергә тиешсез. Шашып яратырга, сессияне ябырга, онытылырга, аннары акылга утырып Пишем. Пересдачаларга. пересдачаларга йөрергә һәм тыныч күңел белән җәйгә керергә. Ашыгыгыз. Это сними на видео. Онытмагыз, яз өч Онытмагыз, яз өч ай гына була. Бу вакыт эчендә сез барын да өлгерергә тиешсез. Шашып яратырга, сессияне ябырга, онытылырга, аннары акылга утырып пересдачага йөрергә һәм тыныч күңел белән җәйгә керергә. Ашыгыгыз. Вот смотри, вот тут точка. Это значит пауза. Җәйгә керергә. Ашыгыгыз. Еще раз, последний дубль. Онытмагыз, яз өч ай гына була. Бу вакыт эчендә сез барын да өлгерергә тиешсез. Шашып яратырга, сессияне ябырга, онытылырга, аннары акылга утырып пересдачаларга йөрергә һәм тыныч күңел белән җәйгә керергә. Ашыгыз. Есть. Есть, все. Ага. Спасибо.